Яргайыш авылында яшәүсе Фәнис агайдың яки авылдаштар әйтмешләй Суслик Фәнистең һәр иртәһе тиерлек бер үк хородан башлана иде. Нисек итеп баш төҙәтергә? Күрсә? Оялып йөрө һәлә йөрәгендә яна ут. Кыйгас каштары, ирендәре баллы һут. Ебәк сәстәре, мөләйем карашы. Һине күреп егеттәре югалта башын. Баскан урынында оскон сәсә. Кәрәк икән утын яра эшләй. Инәңде, һаумагыз. Һаумы килен. Юнир күрше кайда ул? Бер деловой предложение бар инде. Өйдәме? Юк шул Фәнис агай. Һунарга тип киткәйне, 2 атна кайтканы юк. Үземдә нык борсылам. Аю гына тиеп коймаһа ярар ине. Атак. Булманы инде ату. Ике алда кайтмай тиһеңме? Тулган ай бер мәл тәбрәңдә нур ибер тәстәреңә Миндә ай бит шул нурдардан керермен төштәреңә Луиза килен. Һин үтә кайгырма, яме. Алла бугашыла әйтмешләй, ил бетмәһә, ир бетмәй ул. Һунарсын кайтмаһа, берәй балыксыга тап булырһың, может.